Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Кишер, шөгендер һәм кәбестә. Яшелчә үзәнендә соң культураларны алалар. Яшелчәләр кая зотыла һәм продуктларны озак сакларга нәрсә ярдәм итә? Каләм тартмасында ниләр бар? Хәзер яшь рәссамнар скульптура, компьютер графикасы класслары күргәзмә мәйданынан файдалана. Балалар иске бинаны нинди хисләр белән искә ала һәм яңасына ничек ияләшәләр? Иман астында нәрсә яшеренә? Ничек террорчылык өчен яшьләрне сайлыйлар һәм дини белемсезлек нәрсәгә китәргә мөмкин? Җинаятьчел оешмалар кармагына эләкмәс өчен ниләр эшләргә кирәк? Җәй бүләк иткән нигъмәтләрне көзен җыяр вакыт. Аграрчылар үтеп баручы сезонга йомгак ясыйм һәм уңыш җыя. Яшелчә үзәнендә аны җәй буе алалар. Июнь аенда айсберг салаты, ә көзгә соң культуралар, кишер, шөгендер кәбестә өлгерә. Ел никадәр уңышлы булды. Кыш якынлаша, димәк ашыгырга вакыт. Җәй дәвамында өлгергәнне җыеп саклауга җибәргә кирәк. Барлык яшелчәләр дә махсус суыткычларга озатыла. Аларда тиешле температура һәм дымлылык режимы саклана. Шул рәвешле уңыш 8 айга кадәр бозылмыйча торырга сәләтле. Эшкәртелгән кәбестә тартмаларда саклана. Берсендә 500 килограммга якын ак кәбестә исәпләнә. Суыткычларга бәрәңге һәм кишерне инде салганнар. Быел яшелчә үзәнендә барлыгы 150 гектар җир чәчелгән. Алардан 5000 тонна яшелчә алынган. Һәм бу яхшы нәтиҗәдә аграрчылар. Узган ел хуҗалыклар кырлыктан интексәләр, быел яңгырлар сөендерде. Авыл кооперативы рәисе Ринат Котлыгилдин сүзләренчә, бу уңышка да зур йогынты ясаган. Былтыр гектарыннан 20-25 тонна яшелчә булса, быел 80-гә кадәр җитә. Узган еллар тәҗрибәсе буенча кооператив шундый нәтиҗә ясый. Тамчылап су сибү системасын арттырырга кирәк. Әгәр дә җәй эссе һәм коры булса, ул культураларны саклап калачак. Зур уңыш өчен киләсе елга янәшәдә тагын бер склад төзиләр. Ул 6000 тонна продукция сыйдыра алачак. Урып җыю эшләре дәвам итә һәм алар октябрь азагында гына төгәлләнәчәк. Рекордчы кыр сөт савучым карусель чәчү эшләрен планлаштыру өчен электрон хезмәтләр. Булар барысы да Леногорск районының авыл хуҗалыгы секторы турында. Цифрлаштыру аграрчыларга нинди яңалыклар алып килә? Комбайн начинал тонуть. То есть влаги здесь было предостаточно, поэтому и такой рекорд. Бу иске шигыр кыры, хуҗалык хезмәткәрләре исә аны мөгъҗиза кыры дип атый. Быел ул 90 центнерга якын уҗым будай биргән. Хуҗалыкның баш агрономы Илнур Садыйков салкын яз, мул явым төшем һәм биредән 3нче ел рәттән натил технологиясеннән файдалану нәтиҗәсендә барысы да уңышлы килеп чыкты ди. Бу игенчелек системасы. Анда туфрак эшкәртелми һәм аның өслеге үсемлек калдыклары белән каплана. Кырда рап салына. Мондый культураны гадәттә уңышны югалтмыйча җыеп алу авыр. Суктыру вакыты, комбайн тизлеге һәм агрономнар билгеләгән башка факторлардан тыш югалтуларны киметү өчен комбайн җайланмаларын дөрес көйләүдә зарур. Моны тикшерү өчен техника үткәннән соң төшеп калган рапс җыела һәм махсус җайланмага салына. Бу орлыкларны гына калдырырга мөмкинлек бирә. Соңрак алар үлчәне һәм мәгълүматлар смартфон кушымтасына кертелә. Бу уңышны югалту күләмен билгели. Аның күләме 3%-тан да артмаска тиеш, ләкин хуҗалык һәрвакыт югалтуларны киметү өстендә эшли. Шулай ук биредә быел 400 сыерга исәпләнгән Ялта фермасы ачылган. Фермада сөт саву карусельләре бар, әмма ул сыерларның күңел ачу урыны түгел, җиһаз терлекне нәтиҗәлерәк савырга ярдәм итә. Дроннар, спутниклардан рәсемнәр, техниканың хәрәкәте, орлы һәм ашлама куллану, комбайнчылар тарафыннан башкарылган эшләрне исәпләү. Бу мәгълүматларның барысы да контрольле тотыла, исәпләнә һәм санлы форматта саклана. Агрофирмада бу өлкәнең белгече Дмитрий Шаплыков. Авыл хуҗалыгы әкрен генә цифрлаша, ә бу өлкән күбрәк яшьләрне җәлеп итә ди ул. Төсле каләмнәр тулы тартма. Хәзер Әлмәттә 1нче сәнгать мәктәбенең яңа бинасы шундый кыяфәт алды. Биредә белем алу хәзер күпкә күңеллерәк. Зур якты сыйныфлар 1000гә якын укучыны сыйдыра ала. Мәктәп мәйданын 3,5 тапкырга артты. 2001 елдан сәнгать мәктәбе Островский урамы 7нче йортта. Элекеге балалар бакчасының 2 катлы бинасын биләде. Реконструкция турында карар иске бина 900гә якын кешене сыйдыра алмагач кабул ителде. Хәзер Җәлил урамында буш торган муниципаль хезмәт институты төсле каләмле тартмага ошаган якты бинага әверелде. Ул 1000нән артык укучыны кабул итә ала. Сильное сокращение, оно ведет к искажению рисунка. Мәктәпкә өлкәннәр дә йөри, күчне мәшәкатьләре бары тик шатлыгына китерде ди директорның укыту тәрбия эшләре буенча урынбасарым Альбина Агафонова. Ниһаять аларның үз кабинетлары барлыкка килде. Укырга теләүчеләр дә артты. Хәзер әкренләп матур үзгәрешләргә ияләшеп киләләр. Иске бинаны укучылар шулай да җылылык һәм рәхмәт сүзләре белән искә ала. Анда алар үзләренең иҗади юлын башлаган. Альмира Закирова кызын мәктәпкә алып барганын бүгенгедәй хәтерли. Хәзер инде ханым үзе дә сынлы сәнгатьне өйрәнә.
Элекке бина яңасынан 3,5 тапкырга кечерәк идем. Хәзер һәр юнәлешнең үз аудиториясе бар. Бирдә скульптура, 3D принтерлы компьютер графикасы класслары, күргәзмә өчен бүлмәләр, 14 уку сыйныфы, декоратив гамәли иҗат һәм сәнгать тарихы кабинетлары бар. Гади генә күңел ачу, шакына кеше үтерүм һәм җинси җинаять белән тәмамланмаган. Иптәшләр арасында пычаклы низак чыккан. Закон теле белән сөйләсәк, моның нәтиҗәсе корал белән авыр тән җәрәхәтләренә китерү белән тиңләшә. Җинаять нечкәлекләре белән безнең иҗат төркеме танышты. Сказала ей, чтобы та шла в спальную комнату и стала раздеваться. 12 июнь көннең салкын кичен иптәшләр 1 литр спиртлы эчемлек белән җылытырга булалар. Соңрак эш материалларында теркәлгәнчә, алар арасында кинәт кенә низак туа. Хөкем ителүче пычак белән фатир хуҗасына чәнчи. Кем кемне һәм ни сәбәпле фатирдан куып чыгарган? Зыян күрүче һәм шаһит хөкем ителүченең бергә яши торган иптәше бер фикергә килә алмыйлар. Әле фатир хуҗасы ханымны көчләргә җыенганмы, әллә гашык парлар икәү генә калырга теләп, зыян күрүчегә ачыктан-ачык ишарә ясарга тырышканмы? Билгесез. Ничек кенә булмасын, кичә пычаклы низак белән тәмамланган. Ханым ирен буган адәмгә чәнчи. Иптәшләрен сатмас өчен ират хокук сакчыларына өй янында билгесез кеше һөҗүм итте ди. Әмма полиция вәкилләре хәмерле кичәнең катнашучылары белән аралашкач, зыян күрүченең яраны фатирда алганын ачыклый. Шаһит башта гаепне үз өстенә алырга була. Әмма хатын-кыздан сораштыру алгач, ул гаебен таный. Хәзер аңа 8 елга кадәр иректән мәхрүм ителү куркынычы яный. Суд тәнәфес алды. Килмәгән шаһитлар һәм зыян күрүчене сораштырырга кирәк. Киләсе тыңлау 12 сентябрьгә билгеләнде. Гаепләнүче аны тикшерү изоляторында көтеп калачак. Лениногорск районы руханилары экстремизмга һәм терроризмга каршы көрәш турында лекцияләргә кушылды. Имам Мөхтәсиб студентларга ни өчен нәкъ менә яшьләрнең куркыныч астында калуы турында сөйләде. Мондый чиракта дини белем ни кадәр файдалы булырга мөмкин? Я вас знаю, но вы там обычно смотрите приколы. Да ведь? Лениногорск районы имам мөхтәсибе Булат Хәзрәт Рәүпов студентларга үзләре өчен интернеттагы мәгълүматны фильтрлау мөһимлеге турында сөйли. Яшьләр еш кына чикләрне күрми, бар нәрсәне кире кага һәм нәкъ менә аларны террорчылар җинаять эшенә яллый. Интернет кулланучыларны теге яки бу гамәлләргә өндәп терроризмны дин астында яшерергә мөмкиннәр. Хәзер барлык уку йортларында куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән. Бу соңгы терактлар һәм халыкара сәяси вазгыять белән бәйле. Булат Хәзрәт фикренчә, террорга каршы көрәшнең иң көчле усулларының берсе рухи тәрбия булырга тиеш. Коръәндә радикаль гамәлләргә күрсәтмәләр юк. Террористлар кешенең дини белемсезлегенә басым ясыйлар. Террорчылыкка каршы комиссия секретаре Гөлнара Газизова рухани белән килешә. Тәҗрибә күрсәткәнчә, террорчылар бала чакта психологик травма алган кешеләр. Студентларга мәңгелек рухи кыйммәтләр, дөньяны саклауның мөһимлеге, туганлык элемтәләрен ныгыту, башка кешеләргә карата игелекле мөнәсәбәт турында искә төшерделәр. Лениногорск уку йортларында терроризм темасына сыйныф сәгатьләре һәм лекцияләр ел саен уздырыла һәм киләчәктә дә дәвам итәчәк. Көз уңыш җыю чорым. Аграрчылар басу кырларда мәш килсәм, шәхси хуҗалыкларда да эш тукталып тормыйм. Тулы куәтенә кайныйм. Васькина Туйралы авылында яшәүче Альфред белән Альберт Мөхәммәдовлар үз хуҗалыкларында нинди генә җиләк җимеш һәм яшелчә үстермим. Бәрәңге уңышы да мул күренә быел. Айгөл Хөсәенова дәвам итә. Әлеге җирдә бәрәңгене Мөхәммәдовлар 4нче ел үстерәләр. Баштагы елларда эксперимент өчен берничә төрле сорт бәрәңге утырткан булсалар, хәзер инде күпләп уңыш бирә торганнарын гына калдырганнар. У нас основных 3 сорта. Без инде 4 ел буе Невский, Гала һәм Американка сортларын утыртабыз. Безнең җирләрдә алар яхшы уңыш бирәләр. 10 чиләк утыртабыз, көзен исә тоннадан артык бәрәңге алабыз. 4. Егетләр бәрәңгене җир җылынгач кына утыртырга киңәш итәләр. Алар үзләре мәсәлән быел бәрәңгене июньдә генә чәчкәннәр. Как прогреется земля? Май аенда һава шартлары начар иде. Яз суы һәм дымлы килде. 2 июньдә утырттык. Гадәттә 10-15 майларда утыртырга тырышабыз. Бәрәңге 90 көндә үсеп җитә диләр. Безнекен әзер тиергә була. Кабыгы күпмый. Сажать 10-15 числах мая. Егетләр сүзләренчә, яхшы уңышның сире дә биредәге мәйданнарда җирнең уңдырышлы булуында. Шулай ук алар корылык елларында бәрәңгегә су сибү мөһим диләр. Полив в среднем в 10 дней. 10 көнгә бер су сибәбез. Нигездә моның өчен яңгыр сулары кулланабыз. Бу вак дисперслы сиптерү дип атала. Су җил белән тарала, шул рәвешле бәрәңге дым ала. Дисперсное распрыскивание, так называемое. Бәрәңге төпләрен Мөхәммәдовлар туфрак белән биек итеп күмәләр. Шулай эшләгәндә туфракта дым саклана һәм Колорадо корткычлары да бәрәңге сабакларына сирәк утыра. Егетләр бәрәңгене бернинди агулаусыз үстерә. Корткычларга да дару сибү яклы түгел алар.
Бары тик аларны чилеккә җыеп алып юк итәләр. Тырыш уңган егетләрне әле алда зур эшләр көтә. Яхшы уңыш биргән бәрәңгене казып алып, базга урнаштырасылары бар. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Ознакайда ишек алды бәйрәмнәре гөрли. Аның чираттагысы республика программасы нигезендә төзекләндерелгән Шәйхетдинов урамында урнашкан 9, 11 һәм 15 йортларның ишек алдында узды. Мотор тротуарлар, шулай инде парковкалар, освещениелар, барысы да алар шушы программа нигезендә эшләнде. Мен күрә инде безгә төзелгән әйберне, эшләгән әйберне сакларга кирәк. Барысы да уңайлы, заманча халык өчен эшләнгән. Балаларга уйнар, әлкәнәргә ял итү өчен махсус зоналар каралган. Бәйрәмгә җыелган халыкны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, татулык, имин тормыш теләде, юбиларларга, алдыңларга дипломнар, истәлекле бүләкләр тапшырды. Ишек алды бәйрәмендә катнашучылар район үзешчәннәренең күңелле чыгышларын карап, мул табын артында сыйланып, күңел ял иттеләр. Безнең ишек алды программасы кысаларында быел районда 33 йорт аны территориясе төзекләндерелгән. Барлыгы 320 миллион сум акча сарыф ителгән. Менә 2-3 елда тагын Алла бирсә, без инде бөтен шәһәрдә, Актүбәдә, авылларыбызда бөтен ишек алларын төзекләндерәбез. Монда халыкның кәефе бик яхшы, алар инде бик тә рәхмәтле. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.